2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Россиядә быел мәдәни мирас елы. Брейн-ринок уеннары да шуны истә тотып оештырылды. Шул ук вакытта Россия, Татарстан һәм район тарихына кагылышлы сораулар да яңгырады. Бәйгедә районның төп мәктәпләреннән 6 команда катнашты. Biz bu Brain-Ring соревнованиесендә инде 3нче ел катнашабыз. Безгә бу уен бик нык ошый. Сорауларны бездән алдан җибәрәләр, кайберләрен 30%. Аннан соң без әзерләнәбез. Сораулар муслим турында, Татарстан турында, быел инде яңа сораулар, ил флаглары, мәкаләләр, шагыйрьләрнең шигырьләре һәм шагыйрьләрне белемебезне тикшерә торган бәйге. Үзебезне көчле дип уйлыйм инде. Аларда көчле, ләкин без мәктәптә гел әзерләнеп, бар әйберне интернеттан карап әзерләнгәнгә күрә үзебезне көчле дип уйлыйм инде. Сорауларга белгәннәренә бирә алабыз инде. Белмәгәннәр дә бармы? Белмәгәннәре дә бар, ләкин искә төшерергә тырышабыз. Бәйгедә Марибүләр мәктәбе 1нче урынны алды, Баланлы 2нче, Әмәкәй мәктәбе 3нче урынга чыкты. Уенның иң актив укучылары да билгеләнде. Алар Марибүләр мәктәбеннән Зәринә Мирсалихова һәм Салавыз Муханнан Артур Шәвәлиев. Җиңүче командаларга мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Biz инде үзебезнең Татарстан буенча, Россия буенча һәм үткән елга, быелгы елга даталарны истә тотып һәм елның нәрсәгә багышланганына туры китереп бирергә тырышабыз сорауларны. Безнең максатыбыз бу балаларда бөтен юнәлештә дә кызыксынуларын арттыру һәм үзләренә киләчәктә кирәкле булырдай мәгълүматлар биреп калдыру иде. Бу Брейн-ринокның 1нче уены иде. Киләсе уен урта мәктәп укучылары арасында узачак. Финал ярышлары февральдә булыр дип көтелә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.